Әгелил районы Ташпулат авылында Бөтә дөнья башкортлары корылтайы җәмәгать оешмаһы авыл халкы менән осрашу үткәрде. Был осрашу бик файдалы булды. Чөнки был корылтай төркемендә төрле белгечләр килгән иде һәм төрле юнәлештәге һораудар күтәрелде һәм кәңәштәр әйтелде, тәкъдимдәр әйтелде. Мәсәлән, тәүдә сиратта тап ошо корылтай оешмаһы тарафынан игълан ителгән башкорт теле йылы турасында һүз булды, максаттары аңлатылды. Артабан инде авыл хуҗалыгы министрлыгынан белгес тап ошо авылдагы халык өчен ярдәм булган гранттар, конкурслар турасында мәгълүмат бирһә һәм шулай ук Айык авыл республика конкурсы турасында максаты билдәләнеп, тап ошо турала һүз булды. Һәм был һөйләшү ошо Айык авыл конкурсы турасында әйткәндә, конкурс бит инде ул гомумән ул үсеш һәм тап ошо конкурста авыл халкы, безнең Ташпулат авылы халкы тап ошо конкурста катнашучы буларак без шуны аңлайбыз, конкурстың максатын аңлайбыз. Киләсәктә халыкты әүдем сәламәт тормышка ялеп итү, ул олы буын булһын, урта буын, иң мөһиме безнең балаларыбыз киләсәк буын сәламәт тормыш алып барһын. Һәм ошо айык тормышты улар тиеш дип кабул итеп үтәргә тиештәр һәм ошондай осрашулар Бөтә дөнья башкортлары корылтайы тарафынан һәм башка оешмалар тарафынан авыл халкы менән осрашулар күбрәк булган иде. Был ике як өчендә, оешма тарафы өчендә, авыл халкы өчендә бик файдалы осрашу. Һораударга җавап бирделәр икән, әлбәттә, күбрәк ышанычлы, дөресрәк җаваплар көтәбез. Башкортстаныбыз алга үрдәр дип хезмәтләйбез. Безне халыкты ишетердәр дип, башкортлар өчен дип. Үмитләр зур. Рәхмәт.